أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Хәерле көннәр, Аллаһ Субхана Тәгалә хәерле тормышлар насыйп итсен. Элеккеге борынгылардан булган, олы галимнәрдән булган Габделхалик Иҗдувани хәзрәтләренең үзенең бер шәкерте Әүлия Кәбир дигән олы шулай ук бер галимгә биргән бер нәсихәте, үгет нәсихәтләреннән ул мондый син гыйлем тупла, белем тупла һәм шушы белемнәрнең дә әдәп гыйлемен, әдәп әхлак гыйлемен яхшы иттереп өйрән ди. Һәм һәрдаим үзеңне Алла Тәгалә карап тора торган икән шикелле хис итеп йөр, ди. Ягъни шул каршысында һәрвакытта да. Шуны онытма, игътибарлы бул, ди. Алла Субхана Тәгалә сиңа биргән шушы мөмкинлекне югалтма. Надан кешеләргә иярә күрмә, ди. Наданнар белән бергә була күрмә. Пәйгамбәребез саллаллаһу сөннәтенә нык иттереп ябыш. Һәм шушы сөннәтен бөтен нечкәлеге белән үтәгән сәхабәләрне дә ерак тотма. Аларны да истә тот, ди. Шулай ук инде шулардан соң калган әнә галимнәрне дә, галимнәрнең, хакыйкый галимнәрнең, әһле сөннә вәл җәмәгатьнең эзеннән тайпылма, аларның юлыннан тайпылма, эзләренә басып бар, ди. Ягъни шушының безгә аның аша, ягъни бер үгет-нәсихәт биргән кебек, безгә дә шушы үгет-нәсихәтне бирә. Белем тупла, дини белемне тупла. Белемне туплагач, ягъни ул белемнең дә иң хәерлесе, син нинди генә белемле булсаң да, әдәбең, әхлагың булмаса, ул вакытта синең белемең бер нәрсәгә дә яраксыз. Әнә Баязид әл-Бустами хәзрәте үзенең шәкертләре белән Бер олы галим килгән икән, әйдә әле, шуны барып зиярәт итик әле, чөнки галимнең йөзенә бер сәгать карап утыру 1000 рәкәгать намаз укыган дәрәҗәдә булачак дигән төшенчә билгеле безгә. Ягъни аның белән сөйләшеп алыйк әле дип китәләр, бер төркем шәкертләре белән китәләр дә, шунда бара да карый да, о, булмады бу, ди, әйдә киттек монардан, ди. Юк, бу бит зур галим, ди. Коръәнне ятлаган кеше, хәдисләрне ятлаган кеше, фикхны бик яхшы белә торган, танылган, исеме бик мәшһүр. Исеме бик мәшһүрдер, ди. Ләкин Пәйгамбәребез саллаллаһу сөннәтен төгәл иттереп тотып бетерми. Нинди генә гыйлем булса да, сөннәтне төгәл иттереп тотып бетерергә тиеш, ди. Ә ул нишләде соң, ди? Кыйблага таба борылып төкерде, ди. Галим кеше моны бер вакытта да эшләмәс, ди. Чын галим, Пәйгамбәребез саллаллаһу сөннәтенә табигы булган, сөннәтенә ияргән кеше бер вакытта да моның ише нәрсәне Мөхәммәд саллаллаһу кечкеник кенә бер юк кына нәрсәгә булган әдәп әхлагы безнең күзлектән кечкеник кенә юк кына булган нәрсә кебек тоелган бер шушы нәрсәгә дә әдәбен әхлагын ташламаска тиешбез ди. Иң хәерле гыйлем. Шуңа күрә әнә ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу дә әйтә, әгәр дә сез бер кешене һавада очып йөргәнен күрсәгез, яки су өстеннән йөргәнен күрсәгез, белегез, һавада кошлар да оча, чебен дә оча ди. Суда балыклар да йөзә, суның тараканы су өстеннән дә йөри ди. Ул могҗиза түгел. Аллаһ Тәгаләнең шәригатен, минем сөннәтемне төгәл иттереп китереп җиткерәме, шуны карагыз, аннан соң аның белән аралашыгыз, ди. Ягъни моны Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйткәндә һәм шулай ук бик күп галимнәр дә бу сүзне китерәләр. Аерым-аерым, башка төрле рәвештә дә китерәләр. Ягъни төгәл иттереп үтәргә кирәклеген белгертә. Наданнарга иярә күрмә, надан галимнәр бар, надан наданлыклары белән йөри торганнар бар. Аларга иярә күрмә, ди, чөнки наданлык, һәл ястәви әз-зулумату ван-нур, ди Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә. Шушы мәгърифәт белән наданлыкны чагыштырып булырмы, ди? Монда Зөлмәт, ягъни наданлык караңгылыгы турында, зөлмәт караңгылык дип атала. Ләкин биредә наданлык караңгылыгы, җаһиллек караңгылыгы турында сөйләнелә. Нур дигән сүз мәгърифәт турында сөйләнелә. Аллаһ Тәгаләнең әнә шайтан сезне зөлмәткә чакыра, наданлыкка чакыра ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһ Тәгалә сезне нурга чыгармакчы була, үзенең нуры белән сезне тәрбияләмәкче була. Ләкин сез инде шайтанга буйсынып наданлыкны күбесенчә сайлый торган гадәтегез бар ди. Аллаһ Субхану Тәгалә әйтә. Шуңа күрә бу мәсьәләдә нинди генә галим булмасын, нинди генә зур дәрәҗәдәге, әллә нинди алтынга манып алган дәрәҗәдәге шушындый бер галим булса да, төгәл иттереп Пәйгамбәребез саллаллаһу әдәбен, әхлагын җиренә җиткерәме ул? Шуны карагыз ди. Шуны үтәгез. Аннан соң анарга иярегез, ди. Шулай ук инде бик әнә сәхабәләрен дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу сөннәтенә бик нык иттереп ябышыгыз, ди. Сөннәтеннән тайпылмагыз. Ләкин сәхабәләрдән өйрәнегез. Алар шуны нечкәлек белән өйрәнделәр. Алардан соң әнә галимнәр булды. Галимнәрнең юлыннан тайпыла күрмәгез, ди. Галимнәрне без беләбез. Теге бүгенге көндә безгә китереп җиткергән, шушы динне чәчми, түкми китереп җиткергән галимнәр турында сүз бара. Теге мин галим дип әйткән кешеләр турында түгел. Ул галимнәр әнә мөҗтәһид булдылар, әһле сөннә вәл җәмәгатьтә дүрт мәзхәбнең башлыклары. Әбу Ханифа, рахматуллаһи алейһи, Шафигый, Малики, Ханбали кебекләр. Ягъни шушы алардан соң килгән, аларның юлы белән барган галимнәр турында сүз бара. Бүгенге көндәге тегеннән моннан эләктереп, әзрәк ятлап, тегеннән алган, моннан алган, үзен галим дип санаган наданнар турында түгел. Яхшы иттереп өйрәнегез, кирәкмәгән гыйлемне өйрәнмәгез, ди. Шулай ук дан-шөһрәттән качыгыз, ди. Абделгали Гыҗдувани әйтә. Дан-шөһрәт ул дөньяныкы. Дөнья һәрвакытта да алдалаучы. Дан-шөһрәткә иярмәгез, аның артыннан йөрмәгез. Кирәк икән, Аллаһ Тәгалә үзе сезне чыгарыр. Бер кирәк икән, ул үзе тиешле бер макамга, бер урынга утыртыр. Аллаһ Субхана Тәгалә сезне ди. Әнә кемнедер ул ил җитәкчесе итә, кемнедер инде әнә мөфти итә, кемнедер казый итә, кемнедер имам итә. Аллаһ Субхана Тәгалә китерә. Ләкин аннан да качарга тырыш, ди. Мөмкинлегең булса, качарга тырыш. Ни өчен? Чөнки ул дөньяныкы. Ул сине рияга китерүе мөмкин. Рияга килдеңме, син аннан соң бөтен эшең харап булды, ди. Шулай ук хәләл ризык. Хәләлне аша. Аз аша, аз эч һәм аз йокла. Күп ашап, күп эчеп, күп йокладың исә, ул вакытта нәрсә була? Гафләттә буласың. Тормышың бармый, дөньяң да кала. Тапкан бөтен малың ашау-эчүгә китеп бара. Вакытында тиешле эшеңне эшли алмыйсың, йоклыйсың. Әгәр дә инде син Аллаһ Тәгалә каршында дәрәҗәң күтәрелергә телисең икән, Пәйгамбәребез саллаллаһу сөннәте буенча яшим, сәхабәләр кебек буласым килә, галимнәрнең юлыннан тайпылмыйм, хакыйкый әһле сөннәт вәл җәмәгать юлында булам, Аллаһ Тәгаләнең бер сөеклесе булам дип әйтәсең икән, ул вакытта ашасаң хәләлне дә тиешле җитәрлек дәрәҗәдә генә аша, эч. Шулай ук инде күп йоклама төннәрең, әнә, көннәремне саим торып, төннәремне каим тордым, ди. Әхмәт Хуҗа Ясәви әйтә, көне буе ураза тотып, төннәремне намазда тордым, ди. 63 яшенә җиткәч, җир йөзендә йөрергә оялдым, ди. Җир астында баз казып, шунда төшеп утырдым, ди. Ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи сөннәтенә нык иттереп ябышканлыгы турында сөйли. Бөтен әдәбен өйрәндем, ди. Ул кушканны бөтен шушы юлны алып барырга тырыштым, шунарга ябышып барырга тырыштым, ди. Шуңа күрә инде әнә тагын ул мәсьәләдә истә тотырга кирәк. Ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу юлы ул Аллаһ Тәгаләгә гыйбадәт юлы. Көлә торган, кахкахалап көлә торган кешеләр янында анда тормагыз ди. Анарга бер бәла килүе мөмкин. Чөнки Аллаһ Тәгаләнең Коръәни аятендә кисәтеп куя. Ва тадхакуна кәсиран ва ла табкун. Бик күп көләсез сез. Ник җыламыйсыз соң сез ди. Коръәннең аяты бар. Әнә шуңа күрә без инде бик каты теге ихласлыгыбыз булса да, гыйбадәттә җылаган вакытыбыз бик сирәк. Кайбер вакыт кына күңелебез тулып китеп, намазда күзебезгә яшьләр килеп, тетсенеп шулай яки сискәнеп шушындый дәрәҗәдә үксеп җылап та җибәрәбез. Бик сирәк була. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә әйтә, күп көләсез. Күп көлү калебегезне үтерә. Харам ризык калебегезне үтерә. Буш сүзләр калебегезне үтерә. Наданнар белән аралашып йөрү калебегезне үтерә. Риячылар белән, рибачылар белән, ягъни рия күрсәтеп эшләүчеләр белән, риба, ягъни гел шушы процент белән шөгыльләнүче кешеләр белән, мин-минлек белән йөргән, дөньядагы тәкәбберлек белән йөргән, дан шөһрәт артыннан йөргән кешеләр белән артык алар белән утырып сөхбәтләшергә ашыкмагыз, ди, алардан ераграк торыгыз, ди. Намазыгызны җәмәгать белән, җәмәгать белән булыгыз, ди, җәмәгать белән укыгыз, ди. Җәмәгатьтә булыгыз, җәмәгатьтән аерылмагыз. Ул вакытта адашмассыз. Һәм һәр вакытта Аллаһ Субхана Тәгаләне күз алдында тотыгыз. Бер туктаусыз карап тора бит ул. Үзе дә, аның өстенә фәрештәләре дә карап тора, бөтен нәрсәне язалар. Авызыңнан чыккан сүзеңне дә, утырган кыяфәтеңне дә, йә ашый торган вакытыңдагы ашавыңны да, ризыгыңны да, бөтен-бөтен нәрсәне синең язып баралар. Аллаһы Тәгалә бөтенесен күреп тора һәм шушының өчен җавап бирергә туры киләчәк әнә. Һәрдаим кабатлыйбыз ул аятны. Сумма ләтүсәлүннә яумә изин анин наим. Кыямәт көнендә шушы бөтен булган нигъмәтләр өчен соралачаксыз. Шуны исегездән чыгармагыз, ди. Баскан җирегез. Ни өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи таудан төшкән кебек басып йөридер иде? Йөргәндә. Таудан төшкән кебек нәрсә була ул? Аяк очына басып йөри. Артык тавыш чыгармасын өчен. Үкчә белән кыйнамый җиргә. Пластагы теге солдатлар кебек. Маршировать иткән солдатлар кебек. Кайберләребез шулай йөрергә тырышабыз. Мин, мин кем дип. Юк, аяк очына басып, таудан төшкән сыйфатта иде ди. Кешегә борылса да, бөтен гәүдәсе белән борыладыр. Ягъни кырын карамыйдыр кешегә дигәнне аңлата. Кешегә бер вакытта кырын дәшмәс, кырын сүз әйтмәс, кырын карамас, шушындый вакытта, шушындый юл белән йөридер и, шушыны бер вакытта да үзеннән югалтмады, һәрвакытта, һәрвакытта да шушыны истә тотты. Без дә шул юлда булырга тиешбез, без дә шуннан ерак булмаска тиешбез, белеп торырга тиешбез, Аллаһ Субхана Тәгалә күрүче, белүче, Аллаһ Тәгалә хозурына китерүче, ул бөтенесен дә җавапка тартучы һәм яки үзенең хозурына бастырачак, җәннәттә үзенең йөзен күрсәтәчәк, яки инде мәңгелек тәмугка салачак. Аллаһ Субхана Тәгалә һәрвакытта да безне ташламасын, Раббым, Раббана атина фид дөнья хәсәнәтә ва фил ахирәти хәсәнәтә ва кина азабнар.